Ир-атлар өчен юбилей тантаналары олы бер вакыйга булса да, алар барыбер үз тарафына җылы сүзләрне ишетергә артык күнеккән кешеләрдән түгел. Менә безнең яраткан улым, сөекле тормыш иптәшем, газиз әтиебез һәм бабакаебыз Абушаев Имам Рәшит улы да шулар саныннан. Бүген 6 апрель көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны газиз әнисе Ашряф Зарифовна, яраткан тормыш иптәше Хания Якубовна, балалары Рөстәм һәм Римма, Илдар һәм Зарина, оныклары Сабина һәм Тимур котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем 60 ел элек Павловка районы Татаршмалак авылында Рәшит Муса улы һәм Ашраф Зариф кызы Абушаевлар гаиләсендә 3нче бала булып дөньяга туган. Мәктәпне тәмамлап, Рязань шәһәренең совхоз техникумына укырга керә һәм анда инженер-техник һөнәрен үзләштерә. 2 ел хәрби хезмәтен ул чит Венгрия илендә танкист булып намуслы килеш үтәп кайта. Әти-әнисенең олы горурлыгы һәм сөенече булып, Совет армиясе отличнигы күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Армиядан кайткач, туган авылының Алга юл колхозында инженер буларак хезмәт итә. Соңгы 13 елны гына ул Трансгаз Самара оешмасында шофер буларак эшләп килә. 35 ел бергә гомер кичергән яраткан хатыны аңа уң кулы буларак бар эштә дә ярдәм итеп тора. Бүген бәйрәме көнне яраткан тормыш иптәшем, кадерле әтиебез, газиз бабакаебыз, сөекле туганыбыз, кардәшебезгә бар изге теләкләрне генә җиткерәсебез килә. Саулыгың 100 яшеңә җитәрлек, какшамаслык булсын. Иманың нык, эшләгәнең эшеңнең, тапкан малыңның бәрәкәтен күреп, матур гомер ит. Барыбыз да сиңа гел сокланып, синең белән горурланып яшәп киләбез. Алда да безне хөрмәтләгән өчен, сине дә шулай яратып хөрмәтләп яшәрбез. Бәхетле бул, бер генә дә кәеф төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын сиңа якыныбыз. Хак Тәгалә язмышларны төрлесен төрле итә. Кемдер бик аз яши икән, кемдер йөзләргә җитә. Кайберәүгә таулар кадәр бәхетләр насып була, кайсысы кайгыларга, хәсрәтләргә тап була. Бүген юбилейен көнне без сиңа сокланабыз. Шөкер Алла, тырыш язмыш үтә дип уйланабыз. Харамнардан ерак торып, хәләл малыңны җыйдың, үз гаиләңнең чын башлыгы, чын көтүчесе булдың. Бала-оныклар сөенеп кунакларга киләләр. Бабам, әтиебез диеп горурланып китәләр. Теләгебез озак кына шулай бәхетле яшә. Бар якыннар булсын әле синең белән янәшә. Бүгенге матур юбилей алдыннан әткәйбез күп төрле матур сүзләр эзләдек. Тигә тиберне аңладык. Син иң матур сүзләрнең дә тагын да матуррагына лаек. Шуның өчен рәхмәтебезне сүз белән түгел, инде гомер барышында эшләр белдерербез. Син безгә чын әти була алдың. Аллага без рәхмәтле булып, бу тормышта синең әйткән сүзеңнән чыкмыйча гомер итәбез. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Горурланып сокланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә балам диеп сөеп әйтүен. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Без яратабыз сине диебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Котлы булсын әткәй юбилеем, нурлар чәчсен һәрчак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Хөрмәтле Имам Рәшитович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yaşlı kelim, hıyaldağı önüm, birden birim bağrım benim deyip. Riza bulsan eğer, altınlarga kadar, bir yanaşa barır idik deyip. Riza
bulsang agar ol tаңнарга кадәр гел янәшә барыр идек бит. Синең белән бергә менеп биек үргә басар идек дөнья алдына. Чәчәкләрне күрсин, тақиялар үрсин, сөюдәнме алар алгыннар. Чәчәкләрне күрсин, тақиялар үрсин, сөюдәнме алар алгыннар. Син гаҗәпкә калма, күңелемне аңла, күзләремә тутырып карада. Ялгызлыктан йылып, калмыңнарым булып, ике кыз өстеннән арала. Ялгызлыктан йылып, калмыңнарым булып, ике кыз өстеннән арала. Кояшлы көнем, Хыялдагы әлем, бердән-берем бәрем минем бит. син кояшлы көнем, Хыялдагы әлем, бердән-берем бәрем минем дип. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр гел янәшә барыр идек бит. Риза булсаң әгәр, алтыннарга кадәр гел янәшә барыр идек бит. Гел янәшә барыр идек бит. Гел янәшә барыр идек бит.